Сіз Татарстан 24 каналында полиглот тапшыуын қарайсыз. Сізнің білән Гүлүсә Сыңғатуллина. 26 апрель бүйік татар шағиры Ғабдулла Тукайның туған күні. Ол күнні ылысы кішісі Тукай ижатына мәдхия жырлый, оның шиғырларын сөйлей. Шул уңайдан бүгінгі тапшыуда Ғабдулла һәм Тукай исемнәренең мәгънәләре турында сөйләрбез. Бүйік шағирыбызның ижатына да қағылып бітәрбез. Ғабдулла исеме Алла кылы дигән мәгънәгә ия. Элегрәк бу исем татарларда айрыша популяр булган. Исем компоненты буларак та ул бик актив. Мәсәлән, архив документларына караганда Ғабдулла Тукайның тулы исеме Ғабдулла Жан булган. Ғабдулла исеменең синонимы Габдуху. Монда ху Алла мәгънәсендә кулланылган. Алим Гафуров төрки Тукай исеме канәгать, мөхтаҗсыз мәгънәсендә булырга мөмкин дип саный. Шулай ук аның тук, тулы гәүдәле, юантык мәгънәләрен дә кире какмый. Төрки халыкларда тойды-туйды, туклы, толу-толу исемнәре дә йөргән. Татар исемнәре арасында Тукбай, Тукбакты, Тукбарс, Тукбикә, Тукбирде, Туккул кебекләре дә булган. Гомәр Саттаров үзенең татар исемнәре сүзлегендә тагын 4 мәгънә вариантын күрсәтә. Рифкат Әхмәдияновның татар теленең тарихи этимологик сүзлегендә Тукай сүзе монгол телендәге Тукой сүзеннән килеп чыккан дигән фикергә юлыгабыз. Ул төрсәк, бөгелеш, җәя дигән мәгънәләргә ия. Бу фикер дә игътибарга лаек. Ғабдулла Тукайның фамилиясенә килгәндә Ибрахим Нуруллин шагыйрьнең ерак бабаларының берсе Туктаргали исемле булуына игътибар итә. Тукай исеме чуашларда да очрый, ә менә Тукбай исеме мариларга да кергән. 26 апрель Татарстанда туган тел бәйрәме буларак билгеләп үтелә. Үз телен, динен, милләтен ихтирам иткән, татарлыгы белән горурланган һәркем әлеге датаны яхшы белә. Татар дөньясына гына түгел, республикабызда яшәгән башка милләт вәкилләренә дә Тукай һәм аның шигърияте яхшы таныш. Бөек әдип телне ярата белеп яраткан. Телне ул тышкы ям бирү чарасы, матур сүзләр җыелмасы итеп кенә карамаган. Аны иң элек аралашу чарасы итеп кабул иткән һәм туган тел, әткә-мәнкәмнең теле дип атаган. И туган тел, и матур тел, әткә-мәнкәмнең теле. Дөньяда күп нәрсә белдем, син туган тел аркылы. Шулай да ана теле термины туган тел һәм әткә-мәнкәмнең теле терминына тәңгәлүк түгел. Элек еш кына киленнәр башка кавым кызы булып, телләре дә үзгә булган. Ә баланың теле әнкәсенә ярып ачыла. Бала аңында ике сөйләм керешеп, теле яңа сүзләр хисабына байый һәм камилләшә. Дөрес, бүген инде без ана теле һәм туган тел сүзләрен тулысынча мәгънәдәш дип карый башладык. Рабит Батулла туган тел гыйбарәсеннән ятсына. Ул ана телебезне буган инде, ана теле сулышала алмый дип зарлана. Аның фикеренчә, туган тел дигән сүз Тукайның ялгышыннан кереп киткән хата икән. Ләкин иң әвәле бу сүзне беренче булып Тукай кулланганмы, шуны ачыклыйсы бар әле. Һәр халыкка үз теле газиз. Иван Тургенев рус теле исемле шәшмә шигырь яза. Михаил Сеспельнең чуаш теле исемле мәдхиясе, Иван Куратовның коми теле кебек шигыре билгеле. Әлеге исемлекне әле озак дәвам итеп булыр иде. Альберт Швейцер булай дип язган: "Минем тормыш тәҗрибәм шуны сөйли. Кешенең ике туган теле була алмый. Бу фикер үзеңне алдау гына. Әгәр инде берәү ике телне бердә яхшы белә икән, барбер ул шуларның берсендә генә фикер йөртә һәм чынлыкта шул телне куллана." Телнең сакчысы халык, бигрәк тә аның үз тарихын белгән, киләчәге турында уйланган зыялы катлама. Телнең яшәү даирәсе гаилә, мәктәп, хезмәт эш урыннары, сәхнә театрлар, тамаша концерт заллары, базар рәтләре. Әмма затлы классик телнең бишеге ул әдәбият һәм матбугат. Шушының белән тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Бүгенге тапшыру сезнең өчен файдалы һәм кызыклы булгандыр дип ышанып калабыз. Мин Гөлүсә Сыңғатуллина, сезнең белән сау булашам. Очрашуларга кадәр.